Хей, халык! Скучали? А мы продолжаем рубрику Топ песен на этой неделе. Татарские. И на этой неделе уже во второй раз в топ попадает Энвер Нургалиев с песней Кайтам әле. Песни, которые трогают душу. Самые-самые струны души, дуслар. Когда я первый раз услышал эту песню, сразу вспомнил детство, авылны, тегесен-монысын, и сразу слезы пошли. Короче, топ, топ, топ. Ыштаным төшә. Никтер соңгы вакытларда күңелләрем тулышканда мин сагынып кайтам бала чакка. Кайтам әле, кайтамын, кайтам бала чакка. Тик хыялымда гына булса да. Поплакали? Поехали дальше. Еще раз. Уже 2 недели урамда ишә снег. Невозможно выехать со дворов. Метель. И это чувствуется от песни «Буран» от Фарида Низамиева. Короче, топ. Мне кажется, он не смог выйти өеннән, поэтому он написал эту песню. Урамда ведь буран. Азан сүзнең кыскасы. Все вы знаете, как глубоко и очень красиво поет Фарид Низамиев, поэтому топ, топ, топ. Слушаем. Күренми дә калды юллар, кайтып булмый үзәкләргә. Үтә-үтә буран дулый, нигә шулай? Әллә нинди көне бүген, әйттең миңа: «Ярата алмам сине бүтән». Дулый буран, күренми дә дөньяларым, юк иде лә мондый буран күргәннәрем. Оныт инде бәхетләрне дигән сыман юлларымны күмә күмә дулый буран, дулый буран. Дальше. Снято! Вот немножко не дотянули до топ, но ярыйсы, так и назовем. Песня «Яр итәсем килә» от наших Рамазановых. Песня яркая, классная и просто движовая. Яр итәсем килә. Карамадым берәүгә дә, сиңа гына төште күзләрем. Иң бәхетле булыр идем, әгәр дә син булсаң үз ярым. Яратасым килә сине генә. А еще, дусларым, скоро выйдет две новые песни. Промо скинул Марат Яруллин. Ай, как көтәм мин бу җырны. Белсәгез, как көтәм мин бу җырны. Марат Яруллин. Күл буеннан барган чаклар әле истә, яратам диеп йөргән юллар үткән, син һәрчак минем йөрәгем түрендә. И промо скинули Алмаз һәм Зинира Рамазановлар. Ну я тут ступил, и надо было назвать Мирзаяновлар. Sorry! Слушаем, какая классная песня. Бер генә булып сөюләр кадерен белсәк иде, Алда ни генә көтсә дә, бергәләп күрсәк иде шатлыгын да, кайгысын да тигезләп бүлсәк. Ну что ж, пупсики, надеюсь, вам эта рубрика заходит. И сезгә ошый җырлар. Кстати, напишите, нинди җыр сезгә күбрәк ошады бу атнада. Мне будет очень приятно, дуслар. И будем также матур иттереп, традицияне бозмыйча, я буду вам свои рекомендации скидывать. Шел! Все, давайте, пока. Я ушел творить.